Хәерле мен җомга кичләре насыйп булсын. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм атна информацион программасы. Студияда Альмира Мәүлетова. Бүген сезнең игътибарга 14 сентябрь бердәм сайлау көне узды. Урманчылар һөнәри осталыкта көч сынашты. Теләче районы Югары Мәтәскә авылы халкы фельдшер-акушерлык пунктлы Ямбулатлылар клублы булды. 14 сентябрьдә республикабызда бердәм тавыш бирү көне узды. Татарстаныбыз рәисен һәм җирле үзидарә вәкиллекле органнарына Татарстан Республикасы Дәүләт Советына депутатлар сайладык. Саба халкы да әлеге вакыйгада бердәм катнашты. Райондашларның барлыгы 95%-тан артыгы үз тавышын бирде. Бу көнне үткән чаралардан хәбәрчеләрбез репортажлары. Бүген Татарстанда бердәм тавыш бирү көне уза. Сайлауларда республика халкы Татарстан рәисен билгели. Саба район мәдәният йортында эшләүче 2482 номерлы сайлау участогы иртәнге сәгать 7-дә ишекләрен ачты һәм беренче сайлаучыларны кабул итә башлады. Беренчеләрдән булып тавыш бирүчеләр арасында Урта Саба авылында яшәүче Каюмовлар гаиләсе дә бар иде. Габделбәр һәм Рәсимә Каюмовлар авылда күпләп мал-туар асрап, үз тырышлыклары белән яшиләр. Бүгенге сайлауга киленнәре Диләрә, оныклары Марат, Диана белән бергәләшеп килгәннәр. Рәсимә махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләребезгә актив ярдәм итүче волонтер да. Үзләренең уллары Ринат та махсус хәрби операциядә катнаша. Каюмовлар гаиләсе улларының, андагы ир-егетләрнең һәрберсенең исәнлеге өчен теләктә, догада торалар. Сайлауларда да алар илебез, республикабыз тыныч булсын иде дип тавыш бирәләр. Авылда яшәү сәбәпле менә эшләребезне тәмамладык та сайлауга килдек. Без һәр елны сайлауны калдырмыйбыз. Кичә энем, игезәгемнең малае энем китте гуманитарка белән. Аллага шөкер, менә бүген сәгать 9-да алар без очрашалар, алар барып җиттеләр. Республикабыз, районыбызның менә бүтән эшләгән эшләре бүтәнесен күреп торабыз. Үзебезнең рәисебез бик булыша солдатларыбызга. Матурлыкка инде менә районыбыз бик матур бит инде. Аллага шөкер, без риза, бүтәнесенә риза булып сайлыйбыз. Илләр тыныч булсын инде шул теләк. Сугыш бетсен. Ни инде? Тизрәк инде исән-сау балаларыбыз исән-сау кайтсыннар инде, сугышлар бетеп, без бик шул теләктә инде. Райондашларыбыз сайлауларга иртәнге сәгатьләрдә үк йөрүгә яраталар. Беренче сайлаучыга, шулай ук 18 яшы тулып, беренче мәртәбә сайлауларда катнашучы райондашларыбызга да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Сайлау комиссиясе һәр сайлаучыны ачык йөз белән каршы алды. Сайлауны ачып җибәрдек иртәнге сәгать 7-дә. 1365 сайлаучы теркәлгән. Шуларның арасында безнең 23 беренче тапкыр сайлаучылар 18 яшь тулган. Һәм менә әле күптән түгел генә безнең Урта Сабадан Каюмовлар гаиләсе килеп итте. Аларның малае хәзерге вакытта СВОда хезмәт итә. Безнең Саба гимназиясеннән укучыларыбыз төште, волонтерларыбыз. Алар инде сайланганнан соң чыгып киткәндә шушы браслетны кешеләргә тараталар. Актив гражданлык позициясе республиканың һәм илнең киләчәге өчен мөһим. Без бер-беребезгә җитәкчелеккә терәк булырга тиешбез. Сайлауларга йөрин, гомумән гаилә белән без һәр ел саен сайлауларга киләбез. Дөньяларыбызда тынычлык булсын, барыбыз да сау-сәламәт булып, шушы булган нигъмәтләрдән файдаланып, шушы булган җитәкчеләребезнең хезмәтләрен хөрмәтләп, матур гына, уңышлы гына барып чыксын сайлаулар дигән теләкләрдә калам. Без быелгы сайлауга тормыш иптәшем белән, Гөлмзянова Роза кызы белән килдек. Кызыбыз Ясмина белән. Илләребез имин булсын, сугышлар бетсен, бөтенесе исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Бүген шулай ук 7 сәгатьтән 20 сәгатькә кадәр сайлау участогы фонында тышта. Тавыш бирүдән соң сайлау участогы янында алырга мөмкин булган гаилә белән сайлыйбыз махсус беләзеге белән гаилә фотосы ясарга да мөмкин. Ул сайлау хэштеглары белән конкурста катнашучының ВКонтакте социаль челтәрендәге шәхси битенә урнаштырыла. Сайлау участогына килүче райондашларыбыз да әлеге мөмкинлектән актив файдаландылар. Бик күпләр гаиләләре белән килеп тавыш бирделәр һәм бергәләшеп фотога төштеләр. Бүгенге Татарстан рәисен сайлаулар тыныч, имин шартларда бара. Сайлаучылар республикабыз, илебез киләчәге тынычлык өчен тавыш бирәләр.
Rayonumuzda bugün 40 soylov uchastigi ishli. Shularning 5-si boylar sobasında. Endi ertangi 7dan ok onlar xalqni qabul ite. Rayon o'zagindagi Soba Arena sport maktabida 2486 nomerli soylov uchastigi o'rnashgan. Kun davomida borlig'i 1549 saylovchi kelib o'z tovushini berishga tegish. Ertangi soat 8 ga o'ginda uning 14% kelib o'z grajdanlik burishini o'tagan edi. Saylov uchastigi komissiya raisi Marat Zahidulin berida tovush beruvchilarning har vaqt aktivligini belgilab o'tdi. Boylar Sobasining shahar tipi bistasining 2486 saylov uchastigi o'z ishlarini bugun ertangi jida motorg'ina bütün talablarni to'g'ri keltirib boshlab jiberdi deb aytasim keladi. Bunda endi shulay yo'l kuni ertabashdan buna qaramasdan saylovchilar shoqda kelgan edi. Birinchi saylovchiga bizning traditsiya bo'yicha ozgina kuchlanishimizda bo'ldi. Bizning uchastikka 1549 saylovchi tirkilgan. Shular orasida 28 baliq bo'lgan bolalar bor. Birinchi topqir saylovchilar. Ularda bek aktiv qatnashadi deb aytar edim. Shusha 1 soat ichida endi 4 kelib o'z tovushlarini berib ketdilar. Qolgan xalqqa endi shusha saylovlarda aktiv qatnashib kelib o'z tovushlarini berib, shulay yo'q traditsiyada foto konkurs o'tab endi. Shu foto konkurslarda qatnashib, qiymatli bo'laklar o'tuvlarini tilab qolar edim. Kelajakda endi shusha dunyolarimiz imin tinish bo'lib, barchamizda shusha motor turmushlarda eson-sog' yasharga yozsin deb tilab qolaman. Rayon boshqarma komiteti yetakchisi Marat Ishniyazov da әлеге участокка беркетилген сайлаучы. Бүгінгі саяси вакыйгада катнашу аның өчен дә бик мөһим һәм ул аны һәркемнең изге бурычы дип саный. Безнең барыбызның да бурыч бүгенге сайлауларга килеп үзебезнең тавышыбызны бирергә. Чөнки үзебезнең депутатларны сайлыйбыз, җирле үзидарә органнарына, җирлекләргә. Икенчедән, монда инде аеруча дип әйтәсе килә, республикабызның киләчәген рәисебезне сайлыйбыз. Көріп тұрабыз республика ничек үсешін барғанын. Илебездә үзенең абруен булдырды, танытты, дөнья күләм үзен танытты. Соңгы елларда менә күп кенә дөнья күләм форумнар үтеп килә. Безнең районга да йогынтысы бар. Безнең республика җитәкчелегенең шундый абруй булган аркасында дип әйтик. Безнең районга күп кенә федераль бюджеттан, федераль программалар белән акча кайтарылып, көріп тұрасыз юллар эшләнә, яңа социаль биналар. Менә шундый киләчәктә дә теләгем инде шундый республиканың үсеше дәвам итсен. Һәр бер сайлауга килгән кеше үзенең бурычын үтәп, дөрес үзенең тавышын бирер дип уйлап калам. Boylar Sobасы кызы Ирина Новикова өчен бүгенге көн бик истәлекле. Бүген ул үз гомерендә беренче тапкыр өлкәннәр, әти-әниләре белән бер рәттән шушындый зур мөһим чарада катнаша һәм аның да биргән тавышы республикабыз тормышында әһәмиятле урын алып торачак. Ул бу сайлау участогында теркәлгән яшь сайлаучыларның берсе. Хәзерге вакытта Ирина Казан Федераль университетында беренче курста теш табибы булырга укый. Киләчәктә үз клиникасын ачарга хыяллана. Мин бүген әзрәк дулкынланып килдем, әмма дә ләкин минем белән үземнең гаиләм, шуның өчен алар минем поддержка. Минем өчен бу сайлаулар иң мөһим, чөнки безнең республикабызның потенциалы бик бай. Беренчедән халык чиста үзен тотырга өйрәнәләр. Икенчедән ул яшьләр өчен күп мөһим вакыйгалар. Шуның өчен минем бүгенге сайлауымны бик мөһим дип уйлыйм. Собада яшәүем белән горурланам. Чөнки монда бик күп возможностьлар. Миңа шундый ошый. Урамга чыкканда да нинди генә парклар юк. Спорт белән шөгыльләнергә бик күп мөмкинлекләр бар. Гомумән, әлеге сәяси вакыйга һәр вакытта да бәйрәм рухын ала һәм анда районыбызда яшәүчеләр бик теләп катнаша. Чөнки үз фикерен, үз теләкләрен генә белдереп калмый алар биредә, йорт мәшәкатьләреннән арынып, рәхәтләнеп бер аралашып, күңел ачып та кайталар. Иң мөһиме, илебездә тынычлык урнашып, республикабыз алга таба да чәчәк атсын, үссен, ныгысын, анда яшәүче халкы бер нәрсә өчен дә борчылмыйча яшәргә язсын. 2477 Сабабаш сайлау участогында барысы 339 сайлаучы теркәлгән. Аларның күбесе иртәнге якта ук сайлау участокларына ашыкты. Шушы авылда гомер кичергән 100 яшьлек Тәкмилә әби Халикова Бойлар Собасында кызы һәм кияве тәрбиясендә яшәү сәбәпле Сабабаштан сайлау комиссиясе рәисе Айрат Гайнетдинов белән комиссия әгъзасы Әгъзәм Хановлар аларның йортына килделәр. Ачык йөзле хуҗалар кунакларны иртәдән үк каршы алды. Тәкмилә әби дә мине сайлатырга иртәдән килсеннәр дип хәбәр салган бит.
Аннары Тәкмилә әбине җайлап кына өстәл янына алып килделәр. Ул иң элек бюллетеннарны барлап, алар белән танышып чыкты. Сайларга диеп ниятләп куйган кешесенең фамилиясе турына тамга салды. Her barşamızga bәхет, tevfikler versin. Allah Teala sağlık, selametlik versin. Her barşalarımıza ya Rabbi Hüdayi. Okumuşun tanışa bilmesin. Ciddi başımızlara. Allah'ın bir kendine şükür. Hazır durmuşumuz bir eyvet hazır yükünde. Nurgali malayları büyük eyvet şeref paralar. Her barşamız için, bizim için tırışalar. Rahmet alarga. Ciddişlik bilen yaşasınlar. Mine hükümetimiz bir kalimet bizning işlerine Allah'a şükür. Biz bir gerekette yaşayız bit hazır. Hazır ya hükümet başlıklarına da bir zor rahmet. Durmuşumuz bir eyvet. Тәкмилә әбинең кәефе күтәренке, күңеле шат. Җитеш, мул, бай тормышта яшәткәннәре өчен кызы, кияве һәм барлык балаларына мең рәхмәтле ул. Гасыр яшьтәше, 100 яшьлек әби дәшкәч, сайлау комиссиясе әгъзалары өстәл янына чәй эчәргә килмичә кала алмадылар. Хуш исле, тәмле чәйдән соң һәркем эшенә ашыкты. Илләримин, дөньялар тыныч булсын. Татарстан рәисен сайлаулар бердәм тавыш бирү көнендә республика буенча сайлаучыларның 88,9% Рөстәм Миннеханов өчен тавыш бирде һәм Рөстәм Миннеханов сайлауларда җиңде. Бүген исә аның Татарстан Республикасы рәисе вазифасына керешү тантанасы булды. Сентябрьнең һәр 3-нче якшәмбесендә урман хуҗалыгы өлкәсендә эшләүчеләр һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Урманчылар көне 1980 елдан СССР Югары Советы Президиумы указы нигезендә билгеләнә. 16 сентябрь көнне бәйрәмнәре алдыннан урманчылар һөнәри осталыкта көч сынашты. Урман да су кебек кешелек дөньясы өчен иң кирәкле булган яшәү чыганагы. Кислород бирүче урманнар планетабызның үпкәсе. Шуңа да алар яклауга, саклауга мохтаҗ. Урманчыларыбыз ел дәвамында урман мәйданнарын арттыру, булганнарын саклау юнәлешендә күләмле эш алып баралар. Һөнәри осталыкта көч сынашу бәйгесе исә урманчыларны һәр ел менә шулай бергә җыя. Быел һава торышы да сөендерде. Кояш елмая, көзге җилләрдә ягымлырак исә. Районыбыз урманчылары үз эшләренә шын күңелдән бирелгән белгечләр. Һөнәри бәйге вакытында моны һәрберсе тагын бер кат исбат итте. Ярышта катнашкан 6 команда үзләренең һөнәри осталыкларын теориядә һәм практикада күрсәттеләр. Биремнәр аларга яхшы таныш. Бу тармакта хезмәт кую дәврендә еш кулланалар. Ләкин хезмәттәшләр судьялар каршында башкару каушатып та җибәрә. Шулай да барсын да яхшы үтәделәр. Бәйгедә катнашучылар урманнардан файдалану, инвентарьлаштыру, аттестациялау, документлаштыру, хезмәтне саклау законнарын, урман техникасын, урманда үсүче үсемлек исемнәрен дә белергә тиешләр иде. Шулай урманчылар янгын сүндерә белгәнлеген, беренче медицина ярдәме күрсәтә алуында, законсыз агач кисүчеләргә акт яза, беркетмә төзи алуында күрсәттеләр. Ярышлар үтә торган мәйданчыкларга килсәк, мәсәлән, биредә урманчылар отвод ясадылар. Билгеле бер төр эшчәнлек өчен мәйданның шикләрен билгеләделәр. Шәмәрдән урманчылыгыннан Илгиз Зинатуллин хезмәттәшләре белән бу эшнең барлык нечкәлекләрен белүен күрсәтә алды. Бу безнең отвод, рубки ухода. Бу этапта инде без рубки ухода булгач, именно шушында переформирование дип язып куябыз без моны. Именно кәкреләрне, перестойнларны без менә кисергә тиеш. Хабызларны отвод итәбез, делянканы, клейма сугабыз, и 26 елга уже безгә менә монда эшлисе була эшләр. Именно кисү. Урманчылар ярышы бик киеренке барды. Гидроманипулятор белән күнегү ясау, фигураны вакытка җыю өчен осталык белән бергә никадәр түземлек кирәк булуында әйтеп үтәргә кирәк. Бу хакта хөкемдар Саба урман хуҗалыгы механигы Рәлиф Шәрифуллин да аз сызыклады. Без монда манипуляторлар арасында 3 кешене сайлап алдык инде. Алар үзләрен төгә ел дәврендә уңышлы гына хезмәт куеп эшләп килделәр. Шул алар арасында самый ниләрне Әтик уңышка ирешкән водительләрне сайлап алдык. Урман чыгаручы водительләр дип әйтгәндә, алар шушы бәйгедә катнашалар. Менә монда без аларга строение фигурка дигән шундый бәйге. Монда алар вакытка менә шушы фигурларны төзергә тиешләр инде. Ошибкалар ниләр булырга тиеш түгел инде. Аларга 20 минут вакыт бирелә, шул 20 минут эчендә кайсысы тизрәк, кызурак дигән шикелле төзи, шунысы җиңүче була инде.
Урманчы күпләр өчен һөнәр генә түгел, яшәү рәвеше дә. Аларның күбесенең әти-әнисе урманчылыкта эшләгән. Урман алар өчен тиңсез хәзинә. Лесхоз егете Руслан Николаев урманчылыкта 8 ел эшли. Машинист кранчы булып эшләү дәврендә хезмәтенең нечкәлекләрен тулысынча үзләштергән дип әйтә алабыз. Мәсәлән, фарвардер операторлары арасында төрле төсләргә буялган бүрәнәләрне төяү, бушатуда иң кыска вакытны күрсәтте. Алда аны тагында җаваплы бәйге көтә. Киләсе атнада абыйсы Валерий Кондратьев белән Түбән Новгородта үтәчәк урманчыларның Рәсәй күләм ярышында катнашачак. Змейка этабында менә бу теге ага җыю этабында инде. Хәзер аннан соң Бүкәннән пирамида өясе булачак. Лесхозда торам. Урманда уйнап, урманда үсеп, шул урманны яратабыз инде, дөресен әйткәндә. Бу этапта катнашу тоже шул теге опыт буенча килә инде ул авырлыгы. Хәзер теге элегрәк авыр шикелле инде, хәзер бик алай түгел, теге бер яләнгәч җиңел шикелле генә булып кала инде ул. Беренче ел тоже шушында ярышта катнашкан идем. Но ул вакытта бик теге каушата инде, яшәрәк бит инде ул вакытта. Саба урман хуҗалыгы директоры Илхам Рахматуллин ярышлар үткәргән көннең генә түгел, елның да урманчылар елы булуын искәртте. Аллага шөкер, көн безгә бирде, көн болытлы булды, кояшта булмады, яңгырдан итмәде, әйбәт кенә матур гына башлап җибәрдек. Быелгысыз инде быел Аллага шөкер инде урманчылар елы булды. Яздагын шундый матур булып килде, үләннәр чыкты, теге кыры үлән бик куркытмады безне пожарлар белән инде. Посадкаларга безне бик әйбәт булды, без утыртуга яңгыр өстенә яңгыр яуды. Аллага шөкер. Урманчылар елы булды быел. Теләк безнеке изге инде. Инде мин үзебезнең республика урманчыларына, Рәсәй урманчыларына, аларның бөтен урманчыларның бөтенсе душалары бер төсле. Урман сөяләр, табигатны сөяләр. Минем аларга чын күңелдән шушы матур үзебезнең һөнәри бәйрәм белән котлап китәсе килә. Аларга иң беренче тазалык, саулык, сәламәт булып, илебез инде тыныч булсын, егетләребез сугыштан кайтсыннар. Семья тынычлыгы, балалар исән сау булсыннар, матур итеп эшләргә инде. Хөкемдарлар бәйгегә нәтиҗәләр ясаган арада районыбызның мәдәният хезмәткәрләре, ярышта катнашучылар, кунак булып килгән ветераннар, өлкәннәр өчен уеннар уйнатып алды. Пешекчеләр, ашсу осталары кайнар коймак, пәремеш, шифалы чәй белән сыйлады. Аннары урманчыларны якынлашып килүче һөнәри бәйрәмнәре белән Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров, Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм башка җитәкчеләр тәбрикләделәр. Хезмәт алдынгыларына, һөнәри осталык бәйгесе җиңүчеләренә мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырдылар. Нургали оныклары мәктәп урманчылыгы эшендә актив катнашучы укучылар да бүләкләнде. Татарстан Республикасының урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров Саба урманчылары безнең лидерларыбыз дип аларның хезмәтләрен югары бәяләде. Бу елны әлбәттә инде әйтергә кирәк, ел сайын безнең показательләр буенча безнең 36 показатель рейтинги да бар. Рослесхоз безгә бурычлар куя торган. Саба урманчылары алар безнең гел алда бара. Шундан да инде әйтергә кирәк, безнең яз көне башлый лесокультурный сезон, пожароопасный период белән. Шундан безнең бөтен эшләр, һәрбер эшләргә вакыты бар аның. Шул вакытында эшләнгәндә, качество эшеннән дә эшләнгәндә инде Саба урманчылары лидирующий позициядә бара безнең. Әйтәсем килә тагын бүген министерство эчендә үзебезнең внутренний рейтинг бар. Шунда инде Саба урманчылары беренче урында бара. Иң яхшы урманчылар, урман мастерлары, участок урманчылары, харвестер машинистлары, фарвардер операторлары, умартачылар, егерләр, шоферлар ошыкланды. Шулай ук хезмәт алдынгылары да бүләкләнде. Лаеклы ялдагы өлкәннәр, хезмәт ветераннары да бәйрәмнең хөрмәтле кунаклары булдылар. Команда зачетына килсәк, 3нче урында Шәмәрдән, 2нче урында Сабабаш, ә беренчедә Курса участок урманчылыгы. Урманнарны саклау, аларның мәйданнарын арттыру ул безнең уртак эшебез диде Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм урманчыларга һөнәри бәйрәм уңаеннан котлау ирештерде. Сентябрь айының 3нче атнасы профессионал урманчыларның көне. Минем әйтәсем килә, бу бөтен халыкның бәйрәме. Ул инде табигатның бер өлеше урманнар һәм инде төп хезмәт куючылар, урманны саклаучылар, үстерүчеләр һәм инде аны эшкәртүчеләр бүген көндә үз вазифаларын матур итеп үтиләр. Һәм инде бүген бөтен булган әйберләр аларның тырышлыгы нигезендә. Дөрес, әле эшләүчеләребез дә күп, но шулай булса да алар үз вазифаларын
көңіл беріп ішлейлер, һәм инде киләчәк буын турында да уйлап, аларга табигатьнең матурлыгын күрсәтеп, һәм инде аны белән зур хезмәт куер өчен алар менә урманчылар балаларны өйрәтү урманчылыкка зур эш алып баралар. Инде минем әйтәсем килә, бик зур рәхмәт урманчыларга. Һәм инде киләчәктә дә аларның уңышлары, ул халык уңышы. Шулай бердәм булганда, беребез аңлашып эшләгәндә, иң мөһиме әле бүгенге көндә дәүләтебездә урманчыларга караш бер төрле. Безнең үзебезнең Рәис республикада ул урманчы җегете һәм инде безне күпмедер аңлый. Шуның өчен урманчыларны аңлый дип әйтергә кирәк. Һәм инде урманның сакланышы буенча республикабызда бик күп эш эшләнә. Һәм инде урманнар безнең республикабызда елдан-ел артып бара. Һәм инде ул бердәмлек, беребез аңлашып, һәм инде минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә бөтен бүгенге көндә өстәмә табыш булдыручыларына. Ул айрым татнефтьне әйтеп китерергә кирәк. Ул урманчылыкка аерым аның карашы, һәм инде ничек булса да урман җирлеген арттыру өстендә эшләнә. Шулай итеп, бергә хыялланып эшләгәндә безнең урманнарыбыз сакланыр һәм инде артыр. Инде рөхсәтегез, бөтенегезне дә, бөтен профессионал урманчыларны үзләренең профессионал бәйрәме белән тәбрикләп китергә. Инде өлкән буын безнең бүгенге көндә мәхсус хезмәттә түгелдер. Алар үз эшләрен бик күп керткәннәр һәм инде бүгенге ул табигатыбыз аларның үз вакытында эшләгәннәре. Шул ук вакытта яшьләребезгә урманны саклагыз һәм инде урманчы булыгыз. Уңышлар бөтенегезне дә. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле урманчылар. Урманчыларның һөнәри бәйгесендә матур истәлек булып, күмәк фото ясалды, аннары матур концерт программасы тәкъдим ителде. Бу көннәрдә күрше Теләче районында истәлекле вакыйгалар булды. Биредә өр-яңа фельдшер-акушерлык пункты һәм төзекләндерүдән соң клуб файдалануга тапшырылды. Югары Мәтәскә авылында республика программасы нигезендә төзелгән өр-яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Изге җомга көнне узган тантаналы чараларда район башлыгы Айрат Фатхуллин, Россия Федерациясе җыены Дәүләт Думасы депутатлары Рөстәм Калимуллин һәм Марат Нуриев, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Тимур Камалетдинов катнашты һәм Олы Мәтәскә авылы җирлегенә кергән әлеге авылларда яшәүчеләрнең шатлыгын уртаклашып чыгыш ясадылар. Республика федераль программалар кысалары нигезендә инде 15 фельдшер-акушерлык пункты өр-яңадан яңа шушы модульный проект нигезендә ачылды. Аннан соң инде бүген үзебезнең районыбызның шифаханәсе ремонт эшләре үткәрелә. Әлбәттә, без рәхмәтле үзебезнең республика җитәкчелегенә, хөкүмәт җитәкчелегенә, үзебезнең менә депутатларыбызга, министрлыгыбызга шушындый программалар эшләп тора. Бу объектка инде үзегезнең сәламәтлегегезне тикшерү өчен генә профилактик яктан гына килергә насип булсын. Фельдшерсыз да, папсыз да булган авыллар бик күп әле. Бу инде сезгә бәхет дип әйтергә була, бу инде югары. Ул так кына үсеп чыкмый бит урмандагы гыйммәт түгел. Чөнки буны булдыру өчен бик күп тырышлык кирәк. Ул шушы районыбызның башлыгы, Туфан өчен уйлыйм, бер генә көн чапмагандыр, Казан буйларында, башка җирләрдә. Шулай ук менә баш врачыгыз да, депутатлар да монда эшләрен кертеләр. Шуның өчен бу күмәк тырышлык белән эшләнгән эш. Шуның өчен рәхәте булсын, киләчәге булсын. Чынлап та исән сау булыгыз. Авырган чакта да узганчысы булсын, узып китсен. Шуның өчен исәнлек саулык телим барыгызга да. Шатлык, бәхет, тынычлык булсын. Сәламәтлек саклау системасында куйган күп еллык намуслы нәтиҗәле хезмәте өчен һәм районның иҗтимагый тормышында актив катнашкан хезмәтчәннәрне Теләче муниципаль районы башлыгының рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Янбулат авылында шулай ук республика программасы белән төзекләндерелгән клуб файдалануга тапшырылды. Җитәкчеләр, мәртәбәле кунаклар әлеге яңа күркәм биналарның ишек төбенә эленгән кызыл тасмаларны авыл халкы белән берлектә кисте. Соңыннан 100 тамашачыга исәпләнгән төзекләндерелгән авыл клубында район авыл үзешчәннәре көче белән әзерләнгән концерт күрсәтелде.
Хезмәт кешесенә дан һәм хөрмәт дигән лозунг бер кайчанда үзенең актуальлеген югалтмый. Илебездә чын хезмәт кешеләренә урын һәрвакыт түрдән. Мисалга, социалистик хезмәт герое, 2 тапкыр Ленин, Октябрь революциясе орденнары кавалеры, сыер саучы Гөлбикә Кәримованы алыйк. Бу көннәрдә ул үзенең туган көнен билгеләп үтте һәм шул уңайдан Теләчедә зур чара оештырылды. Гөлбикә апага шушы көннәрдә 87 яшь тулды. Нәкъ менә шушы датага туры китереп, Теләчедә ил үстергән кыз Гөлбикә дип исемләнгән китап нәшер ителеп, аны киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итү кичәсе булды. Теләче урта мәктәбенең актлар залына район җитәкчеләре, Казан кунаклары, журналистлар, Гөлбикә Кәримованың туганнары, хезмәттәшләре һәм югары сыйныф укучылары җыелды. Сәхнәдә туган көн иясенә багышлап җырлар җырланды, иң җылы сүзләр әйтелде. Зур бәйрәм районыбызда, Аллаһка шөкер, үзебезнең хезмәт героебыз, ул социалистик хезмәт герое безнең Гөлбикә Галиевна. Инде Гөлбикә апабыз безнең Теләчебез, Саба районы, Теләче районы горурлыгы гына түгел, ул республикабыз һәм илебез горурлыгы. Ул үзенең хезмәте белән, үзенең шушы матур хезмәте белән инде илебезгә дан казанган. Әлбәттә, без мондый шәхесләрне үзебезнең данларга, хөрмәтләргә тиешбез. Шуңа күрә бүген менә аның шушы хезмәт юлына, аның тормыш юлына инде багышланып яңа китап нәшер ителде. Әлбәттә, бүген шушы китапны нәшер иткән инде кем көчен куйган, аларга барсына да рәхмәт сүзләре җиткерәсем килә. Иң мөһиме, безнең яшь буыныбыз шушындый геройлар мисалында тәрбияләнергә тиеш. Без шуның белән бәхетле. Без аларның менә хезмәтен сөйләп, күрсәтеп, алар белән аралашып, үзебезнең балаларыбызга, яшь буынга бүген тәрбия бирә алабыз. Шуңа күрә киләчәктә дә инде Гөлбикә апабызга саулык, сәламәтлек теләп, әле тагы күп тапкыр шушындый туган көннәрен, юбилей кичәләрен матур итеп үткәрергә насыйп булсын, Аллаһ боерса. Гөлбикә апа белән озак еллар бергә аралашып яшәдек, бергәләп фермада эшләдек, шактый гына күрсәткечләргә ирештек. Әйтергә кирәк, аның сифатлары тырышлык, чисталык, пөхтәлек, һәр нәрсәне үз вакытында эшли һәм үзенең сүзен кистереп әйтеп, куелган бурычларны үтәде. Мин аның белән аралашуыма шатмын һәм менә бүген көндә оешкан шушы чара, әйтергә кирәк, яшь буынны тәрбияләүдә ниндидер бер кискен адым булсын иде. Чөнки сизелә, соңгы вакытларыбызда илебез буенча да шулай, бу яшь буынга шушындый хезмәт батырлары белән бу көндә эшли торган хезмәт коллективларында булган алдынгылар белән очрашу кимеде. Без үскән чорларда алар шактый күп иде, аларның фотолары мәктәпләрдә була торганнар иде, алар үзләре киләләр иде һәм балаларга шушындый тормышта ничек итеп алга таба барырга шуларны өйрәтәләр иде. Бу эш дәвамлы булсын иде. Китапка килгәндә, китап бик әйбәт чыккан. Ул инде халык арасында таралыр. Анда һәркем әлбәттә бу очракта Ленин совхозы турында сүз бара. Элеккегә үзен эзләргә тырышырлар, иҗат итүчеләргә мин зур рәхмәтлемен. Рәхмәт күршеләргә, теләчләргә шушы чараны Гөлбикә апаның туган көнен 87 яшьлеген, 17 яшьлеген дип әйтик, шушы Теләче мәктәбендә уздырганга күп тапкырлар өенә барып котларга туры килде. Дөрестән дә бик зур шәхес, зур хезмәт иясе, алай гына да түгел, рекордсмен, бүгенге Олимпия чемпионнарын, бүгенге дөнья күләм төрле бәйгеләрдәге чемпионнарны ничек без хөрмәтлибез, менә нәкъ шулай без хөрмәтләргә тиешбез. Үзебезнең мондай исән имин бүген көндә Аллаһка шөкер булып торган геройларыбызны һәм инде әлбәттә мәктәп балаларыбызга киләсе буынга без аларны күрсәтергә, таныштырырга тиешбез. Аларның хезмәт нәтиҗәләре белән һәм тагын бер кат менә бүген китап бастырылып чыгуы һәм китапны менә мин беренче экземплярларын үткән ел күргән идем инде. Анда күрсәтелгән бөтен цифрлар, кул белән күпме сыер савылган, ничә менә анда язылган 11 цистерналык сөт савылган дип төрле шаккаткыч цифрлар бар. Малга мөнәсәбәтен һәм шул вакытта Гөлбикә апабызның ничек ул ак яулыклы бүген көндә матур, намазлы әбиебез булуын, тыйнак чын татар апаларына, хатын-кызларына хас сыйфатлар белән яшәвен күп тапкыр карап, сокланып горурланырга без бүген шаһид булдык. Инде саулык, сәламәтлек телибез, аңа да озак еллар безгә шушындай үрнәк булып яшәсен иде. Әлбәттә, без инде Гөлбикә Галиевнаның үзебезнең Саба районыннан булуы, Саба районында яшәп эшләгән вакытта
шушы зур нәтиҗәләргә ирешеп, шушындый ил күләм, Советлар Союзы күләме социалистик герой бүләген алуына һәм бүгенгәчә без аны шушлай өлге буларак, мисал буларак, үрнәк буларак куябыз киләсе буынга. Без моңа бик шатбыз. Шуңа күрә бер бәйрәмдә калдырмыйбыз. Туган көнендә, Геройлар көнендә безнең декабрьнең 9-ында үтә торган, әлбәттә сөенеп киләбез һәм аның белән бу көннәрне бергә бүлешәбез. Мондый геройларыбыз күбрәк булсын һәм инде без аларның хезмәт үрнәкләре менә киләсе буынга шулай таныштырырга, тапшырырга тиешбез. Hürmetli balalar, kadirli tuğanlarım, hürmetli hizmetleşlerim, dostlarım, benim ötkendeki hizmetimni iske alıp, şuşulay zor jıyılışlar uzdurgan için rayon hakimiyetine pek zor rahmet ettim. Barıgıza da sağlık, selametlik, tınışlık tilep kalam. Dünyalarımız tınış bulsaydı degen tilekte kalam. Barıgıza kadar pek zor rahmet. Саба тулкыннары телевидениесында 17 сентябрь көнне әлеге чарадан күләмле телерепортаж күрсәтелде. Сез аны Саба тулкыннары телевидениесының социаль шелтәрләреннән кабатлап карый аласыз. Теләче төбәге үзенең билгеле шәхесләре белән хаклы рәвештә горурлана ала. Танылган язучылар, сәнгать әһелләрен биргән җирлек ул. Татарстан Республикасының ат казанган артисты Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театр артисты Илнар Җиһангир улы Низамиев шушы төбәктән чыккан талантларның берсе. Ул тумышы белән Теләче районы кеше Мирәтәк авылыннан. Халык телендә бу авыл Бичер исемен йөртә. Күптән түгел актер үзенең 50 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Юбилей кичәсен Илнар Низамиев үзенең яраткан театрында хөрмәт иткән хезмәттәшләре, сәхнәдәшләре, тамашачылары, гаиләсе, якташлары белән бергәләп үткәрде. Театрга килгән халык, кунаклар артистның тормышы, иҗаты белән файда урнаштырылган күргәзмәдән таныша алды. Биредә аның төрле елларда куелган спектакльләрдән кызыклы образларда төшерелгән фотосурәтләре урын алган иде. Ә сәхнәдә исә актер катнашында Туфан Миңнуллинның "Без бит авыл малае" әсәре буенча сәхнәләштерелгән юбилей спектакле күрсәтелде. Ул анда төп рольне Иртуганны башкарды. Сәхнә әсәре бүгенге көннең иң актуаль проблемаларының берсе татар авылларын саклау мәсьәләсен күтәрә. Төп вакыйга Алпамыш авылы тирәсендә бара. Гаилә башлыгы Иртуган Иштуганов туган авылын яшәтү теләге белән яна. Балаларына да туган нигезгә карата мәхәббәт хисләре тәрбияли һәм үз нәселен дәвам итү һәм авылны үстерү өчен улларының авылда төпләнүен тели. Шушы изге ниятне тормышка ашырыр өчен әсәр геройлары көтелмәгән адымга бара. Кыз урлыйлар. Илнар Низамиев кичкенәдән авыл табигатына гашыйк булып, иҗатка тартылып үсә. Бик матур, табигатлы, изге чишмәле, изге зиратлы авылда туып үстем. Кичкенәдән шунда хәзер дә искә төшерәм үземнең үскән мизгелләрне, ишле гаиләдә. Мин туганда 8нче бала булып, туган төпчек, мин туганда инде төрле хәлләр белән фаҗигаларда 2 бала авыртып, фаҗигада 2 бала югалткан инде әни. Һәм инде мин төпчек булгач, бик теге иркә дип тә әйтмим, ничектер гел малайлар булган инде без, әни белән үстек. Әни безне үзе генә күтәрде. Менә шул аякка бастырды дип әйтәсем килә. Но барысы да эшлидер. Әни авыртадыр 50 яшьтә пенсиягә чыккач та буыннары белән без инде хатын кыз эшендә, ир-ат эшендә эшлидер. Чөнки апа, иң апа менә улы Миша яңа ул дип атабыз. Шунда кияүгә китеп барды да безгә калды инде бөтен эшләр. Шулай эшләп, шулай тәгәрәп, ялан аяк үстек. Укырга кергәндә миндә теләк бар иде, я биюче, я артист булырга. Белмим, телевизор бездә юк иде. Без бит инде ятим балалар булгач, әти үлгәч, ел фаҗигасында мин эш вакытта мин күршеләргә керәдем телевизор карарга. Шунда кергәндә, шунда күргәндер минде мин. Шул барсы да җыелып килгәндерме? Кисәк кенә менә Казанга килдем дә мин мәдәният институтына инде вакытта. Биючеме, артист булыргамы дип. Шунда очраттым мин анда Сәлимҗанов, Марсель Сәлимҗанов бөтен курсларның җитәкчесе. Но мастер җыючы менә хәзерге театрыбызның баш режиссеры Ринат Аипов һәм Шамил Бариев иде. Шамил Бариев шулай Саба ягыннан бит инде, менә безнең якташ.
Шуна килеп сораганда әлдә хәтерлим әле мин. Биюче дә булырга теләк бар. Артист булырга да. Шуннан соң килеп сорага Шамил абый, юк, син артист булырга тиеш дип ничектер шундыйрак әйтте дә ул миңа. Мин ничектер канатланып киттемме, белмим инде. Мин булай да инде керәдер инде, кергән инде мин. Артист биюгәме дип кенә икләнгән вакытта инде. Нәрсә укып йөргәндә, аннары соң инде урыны җәннәттә булсын, безнең Шамил абыйбыз китеп барды. Аннары безгә инде билгеләрләр Нәҗип апа Ихсанова, Илдар абый Хайруллинны билгеләделәр остазлар итеп. Хезмәт юлын Чаллы Татар дәүләт драма театрында башлый. Анда 4 ел эшли. Аннан соң гаиләсе белән Казан шәһәренә күчә һәм иҗади юлын Кәрим Тинчурин, 1 елдан соң Габдулла Кариев исемен йөртүче яшь тамашачы театрында дәвам итә. 30 елга якын сәхнә тормышында иҗат иткән кабатланмас образлары, башкарган рольләре аның бихисап. Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Бануында Исмәгыйль, Батулланың Кишер мине әнкәендә Әбүбәкер, Ркаил Зайдулланың артист комедиясендә Габдулла Кариев һәм башка бик күп рольләре аны тамашачыга таныта. Театрдагы эшчәнлегеннән тыш Илнар Низамиев яшь буын артистларны тәрбияләүдә зур эш алып бара. Казан театр училищесында һәм мәктәпләрдә балаларга сәнгати белем бирә. 2012 елда актерга мәдәният өлкәсендәге казанышлары өчен Татарстанның атказанган артисты исеме бирелә. Ә инде юбилей кичендә куелган спектакль тамашачы тарафыннан бик яратып кабул ителде. Аның соңында артистны тәбрикләү тантанасы үтте. Бәйрәме белән котларга бик күп кунаклар килгән иде. Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин Илнар Низамиевка мәдәнияттәге нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннехановның рәхмәтен тапшырды. Сезне хөкүмәт исеменнән, Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы исеменнән зур улуг юбилейгыз белән чын күңелдән тәбрик итәм. Илнар Җиһангир ширин гасыр дәврендә үз тормышны, җанны һәм йөрәкне театр белән бәйләде. Һәм ул дөрестән дә шулай, сез театрның яклаучы да, хезмәттәшләр белән дә бергә һәрвакыт әйдәп барып торасыз. Һәм театр сәнгате республика күләмендә театр сәнгате үсешенә зур өлеш кертүегез өчен сезгә мең рәхмәт. Сезгә алдагы тормышта да караштай нык сәламәтлек, яңа җәдид уңышлар теләп калам. Төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр, хезмәттәшләре, дуслары, якыннары тарафыннан ихлас теләкләр яңгырады артистка карата. Илнар ышандыра белә үзенең яшәеше белән сәхнәдә, ул гади, аның теге тормышны күзаллавы икенчерәк, чөнки ул җирдән чыккан, ул тәрбияләнгән шундый гореф-гадәтләр белән, ул иманлы җегет, аның гаиләсе дә шундый иманлы. Шуңа күрә менә шулай калган ул теге бер катлы дөньяга нык ышанучан, шундый өметле бер егет, студент иде ул. Шуңа күрә ул теге үзекләр сайлаганда да, теге башка драматургларның үзекләре сайлаганда да, ул теге авыл җегете, авыл абыйсы, теге авыл бабасы, шундый рольләрдә ул инде бик шәп күренде. Илнарны мин бу театрның йөзек кашы дип саныйм. Бик яратабыз без аны. Мин хөрмәт итәм, бик яратам. Аның тормышы тәстәйбәт, балалары да менә сәнгатьне ярата торган балалар булып чыктылар. Нәрсә әйтергә кирәк? Менә бу 50 ел, шушы 50 ел эчендә аның бик күп уңышлары булды. Бик матур спектакльләр булды, бик матур рольләре булды. Аңа сәламәтлек телим, самый главный сәламәтлек. Иҗади уңышлар, гаилә бәхете, тигезлек, балаларының, кунакларының бәрәкәтен күреп, 70 еллыгында да, 80 еллыгында да, 100 яшенә кадәр яшәсен, иҗат итсен, сау-сәламәт булсын. Ә котлауларның иң кадерлесе ул әлбәттә якташларныкы. Илдар Низамиевны бәйрәме белән шәхсән тәбрикләү өчен Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фәтхуллин килгән иде. Илдар Низамиев катнашында шушындый матур рольләрне үзебезнең сәхнәләребездә күрәбез. Якташларыбыз белән очрашып тагы, балалар белән шуңа бик зур рәхмәт, сезгә саулык, сәламәтлек телим. Гаиләгездә тигезлек, иминлек, үзегезнең балаларыбызның игелеген күреп, тормыш иптәшегез белән матур тормышта яшәргә һәм татар халкына шулай инде иҗат итәргә сезгә рәхмәт. Район башлыгы юбилярга Теләче районы алдындагы казанышлары өчен медален, Теләче муниципаль район башлыгының рәхмәт хатын һәм бүләк итеп биреләчәк атның сертификатын тапшырды. Бәхетле артист.
Менә деген бәхетім көресің, менә деген артта тұраларlar. Менә бәхетті деген қатыным бар. Аллаға шүкір балаларым, келініміз бар. Мен шушындай мен деген zaman ауыр заманlar болмасын. Менің тірегім бар еді, ол тұрмыш иптешім. Һәм мен бәхетлі тамашашы, яратқан тамашашым болуына. Мені менә неше ел театрда 25 жыл, 30 жылға якын ел мен бек тамашашы белән элемтәдә булдым. Алар миңа интернет тәрбияләрләр, булай дигән. Шуның мин ничек бәхетсез булырга мөмкин? Авырлар ұтыладыр, ауыр замандар барса ұтыладыр. Қазір мен өзім 50-ден үйламын, әлі мен еш. Мені 50-ге бұл yazılғанына бұла. Yanlış yazılған. Қымәнді башашылар, міне, нәрсе үшін ейлесін келе, мен мая сәхнені өттім. Шыннан да шулай. Мен сәхнеге үшін яратылғанымды сразу білмедім. Міне, нишебір yıllardan soň mına sahne için yaratılganını anladım. Çünkü tamaşaçı məxəbətini yollap alğandan soň. O tamaşaçının məxəbətini yollap aldı. Bir bütün şeyler bildi. Mən bəxtli şu teatrın işi. Şanlı teatrındakı kollegalarımdan bir sürü rəhmət. Anda icatımızını başladı. Ondan sonra Tinçürin teatrında yıl yarım 2 yıl işlədik. Onlara rəhmət, onlara elbette oturarız. Həmin də əlbəttə özümüzün kolektivi. Bizden de güçlü, bizden de eybet kolektif şişarındayı cəmaət. Әйе, артист шын мәгънәсендә бәхетле, тормышында да, хезмәтендә дә, һәм ул гомерлек булсын. Алан елга авылында туып үскән Рамис Фазылов тәҗрибәле кыяр үстерүчеләрнең берсе булып санала. Гомумән, ул егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип яши. Ныклап спорт белән шөгыльләнә. Әле күптән түгел генә 110 километрга йөгерү марафонында катнашкан. Ә хәзер бу хакта тулырак сөйләп үтәрбез. Яшелчә үстерү белән ныклап шөгыльләнүче бакчачы эшмәкәрләрнең саны арта бара. Рамис Фазылов эш башлаганда бу эш белән шөгыльләнүчеләр алай күп тә булмый әле. 2015 елларда ул кечкенә агач теплицаларга кыяр утыртып эшне башлый. Уңышлы килеп чыккач, кыяр үстерү эшенә ныклап тотынырга карар кыла. Хәзер инде Мишә елгасы буенда урнашкан теплицаларны күреп, эшнең зур көч түгеп башкарылганын күрергә, шамаларга була. Biz başta işlep qarağa buldum. Min Pitreş rayonunda bir kolxozda upravляющий булып эшлим. Шуннан чат уйга башка килде дәген, bir дустым белән дә киңәшләштем. Яннары менә тегендә инде безнең 2 теплица салырга булдык без агачтан гына. Бу 5-5 стойлы теплицая. Бу җәйге теплицаларга, җәйге вариантка эшләп карар эшне. Иң беренче шуннан башладык. 10 сотый теплицадан башладык без. Әйбәт китте теге эшләр инде, конкуренция ни юк, кыярны монда кибетләргә тараттык һәм Казанга ташы башладык. Шуннан соң инде нары уйтуды зур теплицалар салырга дип инде. Яннан соң менә бу теплицаларны салып, хәзер общий площадьне біз җиткердек 2000 квадратный метрга инде. И һәм эшлибез, Аллага шөкер, 2 оборот дип атала инде. Берсен язгы җәйгә оборот ташлыйбыз инде, һәм җәйге көзгә оборот ташлыйбыз инде. Шуңа күрә Аллага шөкер, основной продукция безнең китә Казанга. Һәм монда Теләче, Саба, Шәмәрдәндә, аннары Күкмараның районнарына ташыдык без. Шул районнарда таратабыз кибетләргә. Елның көз фасылында кыяр үстерү сезонын әкренләп төгәлләргә җыйналар. Шулай да бер теплицада әле кыярлар уңыш бирергә җыена гына. Яхшы уңыш ул әлбәттә орлыкның сортына, ана чәчәсе туфракның уңдырышлыгына да бәйле. Шуңа да гел өйрәнергә, изләнергә туры килә. Экологик куркынычсызлык, кеше сәламәтлеге факторлары беренче урында тора. Без менә хәзер уже 3 ел эшлибез Bjorn дигән сорт белән, бу NZZaden компаниясе, голландский сорт, Голландия компаниясының инде. Шуның белән эшлибез, менә беренче оборот дип әйтәм мин язгы җәйге дә инде. Һәм менә көз көне без утырттык. Менә бу кыярлар безнең Gavrish компаниясыныкы, бу Россияныкы инде. Mamluk дигән сорт белән эшлибез, чөнки бу Mamluk сорты ул беренчедән аның тамыр системасы, корневой системасы бик көчле, иң көчле санала ул кыярлардан караганда. Һәм икенчедән алар авыртуларга теге 5 миллиард дип әйтергә кирәк инде. Но аның дагы бар минусы кыярын, әзрәк бирә, яннары бик каты сабакка кытыра, шунысы бар. Ә ул менә Bjorn сортын алганда беренчедән кыярның тәмлелеге, аннары товарный виды дип әйтәбез инде. Бик мотор, яннары ул сабакка кытырмый. Теге әйбер генә үсә. Но аның да минусы, аның тамыр системасы инде көчсез.
Безнең аннары тагын шунысын әйтәсе килә. Без үткән елдан алып полностью бөтен теплицаларына күчердек органикага дип әйтергә кирәк инде. Тест Татарстаннан сертификат бирде. Бу монда бернинди дәгән теге ашламалар, ниләр кертелми, бер нәрсә дәгән сипмибез теге, шуңа күрә әзрәк үзенең авырлыклары да бар. Бу нәрсә белән эшләргә инде. Органик земледелие белән эшләргә дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә теге бездә менә кеше алганда даган курыкмыйча нитеп ала инде. Безнең сертификат, бөтен нәрсә бар. Безнең тикшерүләр моны Тест Татарстан үзе тикшерә, Минсельхоз тикшерә, аннары Россельхознадзор тикшерә. Бу теге исем өчен генә анда алынган теге корч сатып алынган корчка түгел. Моны бик каты тикшерәләр, бик каты документлаштырылган дип әйтәсе килә инде. Кышкы вакытта караңгы, температура да түбән. Ул вакытта кыяр үстерүгә әзерлек эшләре алып барыла. Соңгы елларда кыяр мул уңыш биреп тә сөендергән. Рәмис кыяр үстерүдә эшләүче апалар белән дә уртак тел табуга ирешкән. Аллага шөкер, эшләүчеләр инде бездән 5-6 ел бер үк кешеләр эшли. Менә бу основной инде Иләбәр Измәуллардан эшләр безнең апайлар инде. Аларга бик зур рәхмәт. Чөнки менә бөтен эшне алар үзләре аларга өйрәтәсе дә юк. Алар әле мине күбрәк өйрәтәләр, теге эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк дип. Алар менә уже бөтен эшне белеп, теге бөтенесен эшлиләр, электән эшләгән апайлар, шуңа күрә аларны өйрәтәсе юк, аларны контрольдә торырга кирәк түгел. Аларны просто эшкә килеп, эштән әп китергә генә кирәк. Алар үзләре кыярны карыйлар да, кыярны җыялар даган. Бөтен ухотны, бөтен нәрсәне алар үзләре эшли. Аларга бик зур рәхмәт менә. Рәмиснең авылдашы Әлфия Пахисмәтова моңа кадәр кыяр үстерә беләм дип йөри идем үземне. Ә монда эшли башлагач, тагын да күбрәк өйрәндем ди. 40-шар, 50-шар коробка җыйдык. Кыярлар бик күп булды. Кайлардан гына килеп алмадылар кыярларны. Пчеловодтан да килделәр, Удмуртия ягыннан да килделәр. Кирәк күрше авыллардан да, үзебезнең Алан елгашы кеше Сәрдәдән да, Ылыяздан да, Өтернәстән дә кеше килмичә калмады инде монда. Ырлыгын утырттык, һәрберсен аерым-аерым, аннан ырлыклар 2 яфрак чыгаргач, шүлмәкләргә күчереп утырттык. Шүлмәкләрдән соң шүлмәктә бер 10 сантиметр булгач җиргә утырттык инде. Баулар сузылган, әнә башта бауларны сузасы инде. Шуңа сразу үрмәләтеп утырттык. Кыяр үстерү теплицалар кыруның нечкәлекләре бик күп. Кайберләренә тукталсак, биредә теплицалар полиэтиленнан эшләнгән. Полиэтилен карбонаттан арзанрак. Эссе көннәрдә поликарбонат теплицаларда температура бик югары була һәм үсемлекләр зыян күрергә мөмкин. Су сибү процессы автоматлаштырылган. Тагын бер зур максат теплицага газ кертү. Кыяр үстерү көндәлек тырыш хезмәт сорый торган эш. Рәмис Фазыловның тагын бер шөгыле турында әйтми кала алмыйбыз. Тәүлектә 24 сәгать кенә дип тормый, ул спорт белән максатчан рәвештә шөгыльләнә. Әле күптән түгел генә Суздаль шәһәрендә 110 километрга йөгерү марафонында катнашып, медальгә лаек булган. Әлбәттә, кыяр белән генә шөгыльләнеп булмый, монда зирәк кенә теге башындагы ял итәргә кирәк, чөнки берәй бергә генә кирип китеп, ул итеп булмый теге уңышка, зирәк кешеләр белән аралашырга. Шуңа күрә менә мин 3 еллык үземә тагын бер без яшьтән үк безнең авыл инде ул данлыклы монда хоккейчылар авыл дип әйтергә кирәк. Республикада да күп чыгышлар ясадык без. Безнең ничә еллар җырымда теге данлыклы хоккейчылар. Шуңа күрә инде безнең хәзер дә уйныйлар, но мин үземнең 3 еллык үземне икенче хобби дип әйтергә кирәк инде бәйләргә булдым йөгерү белән. Әкренләп кирип киттек. Хәзер ул минем уже көнгә 2-3 сагать вакытымны ала торган хобби, дөресен генә әйткәндә. Ярышларга әзерләнү, ярышларга йөрү. Шуңа күрә менә шуның белән Аллага шөкер әзрәк кенә уңышлар да бар. Хәзер йөгерә башладык. Башта 10 километрга, шундый кыска дистанцияларга әйтсәк, уже менә бу ел Аллага шөкер Суздаль шәһәрендә булды 21 июльдә Golden Ring Ultra Trail'ның ультрамарафоны. Бу трейловый йөгерүләр инде. Монда менә 110 километрга бардым мин, Аллага шөкер. Аллага шөкер уңышлы гына чыгыш ясап кайттык. Менә киләчәктә дәге менә бу атнада Әлмәттә бар полумарафон. Анда 10 километрга йөгерәм. Аннан соң 21 октябрьдә безнең Мәскәүдә була Московский марафон. Анда Аллаһ насыйп итсә чыгыш ясарга. Марафон дистанциясында чыгыш ясарга инде теләк бар, Алла бирсә. Аннан соң октябрь аенда Казанда национальный полумарафон. Анда Алла бирсә йөгерергә дигән теләк бар. Әлбәттә, менә шул бергә үрелдереп барсаң, спортны дагы, менә бу эшне дәген, әлбәттә теге уңышка ирешергә була. Аллага шөкер, мин бердәген зарланмыйм. Шәхси эшмәкәр Рәмис Фазылов һәр көнен алдан планлаштырып яши. Без дә аңа сәламәтлек, уңышлар телибез.
Сентябрь айы районыбыз халкы өчен көтеп алган зур, матур, бай, аш сулы, алтын төстәге кабак бәйрәме белән кадерле. Саба дулкыннары коллективы аны быел да зурлап үткәрде. Иң матур кабакка, кабактан ясалган иң матур композицияләргә, иң тәмле аш суга, ватанны саклаучылар елына багышланган күргәзмәләргә, шулай ук агитбригадалар чыгышларына конкурслар игълан ителгән иде. 22нче елын үткәрелүче кабак бәйрәменең төп максаты бәйрәмгә алып киленгән иң зур кабакны ачыклау әлбәттә. Узган ел байлар сабасының Хадиевлар хуҗалыгында үстерелгән кабак 92 килограмм 900 граммлы булган булса, быел бәйрәмгә зуррак кабак үстереп килүчеләр дә табылды. Беренчелеккә Урта Саба авылында яшәүче Саматовлар гаиләсе чыкты. Алар үстергән кабакның авырлыгы 146 килограмм. Әлеге кабакны ничек үстерүләре, кабак бәйрәмендәге күңелле мизгелләр, бәйрәмдә катнашучыларның фикерләре белән тулырак 24 сентябрь шәршәмбе көнне чыгачак репортажыбызда таныша алырсыз. Кабак бәйрәмен райондашларыбыз, килгән кунаклар, анда катнашучылар бик ярата һәм безгә бәйрәм мизгелләрен чагылдырган видео язма җибәрделәр. Аны сезнең белән дә уртаклашабыз. Yaratan seni Tataristan, altanların üçün yaratan. Kükret yaşın yaşnep yağan, yangırların üçün yaratan. Kükret yaşın yaşnep yağan, yangırların üçün yaratan. Yaratan seni Tataristan, gurur halkın üçün yaratan. Can eritken en kemtilin üçün, Tatar telin üçün yaratan. Can eritken en kemtilin üçün, Tatar telin üçün yaratan. 21 сентябрь көнне урманчылар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Аларны чын күңелдән котлыйбыз. Исәнлек, саулык эшләрендә зурдан-зур уңышлар телибез. Бүгенгә булган атна информацион программасын төгәллибез. Кәефләрегез күтәренке булсын, күңелле һәм файдалы яллар сезгә.